Питрәч районының төп чыршысында утлар кабыздылар. Шулай итеп, яңа ел чараларына старт бирелде. Шимбә кичен балалар шәһәрчегендә район башлыгы Илхам Кашапов ачып җибәрде. Пусть благополучие и достаток, радость и счастье придут в каждую семью и каждый дом. А Новый год подарит исполнение заветных желаний. С праздником, дорогие друзья, с наступающим Новым годом. Яңа ел белән. Шулай ук сәхнәдә иң яхшы чыршы район бәйгесенең җиңүчеләрен дә бүләкләделәр. Авыл җирлекләре арасында беренче урынны Шәле авыл җирлеге яулады. Район үзәге буенча Бәләкәш балалар бакчасы. Детскому саду номер 5 Бәләкәш. Сначала спросили об этом детей. Какие фигурки нам слепить? Балалар белән берлектә нинди фигуралар ясыйбыз дип киңәшләштек. Алар смешариклар өчен тавыш бирде. Әти-әниләр дә булышты. Чыршы бизәдек, гирляндалар элдек. Чара ярыш буларак та барды. Мәгариф учреждениялары коллективлары үз концерт чыгышларын тәкъдим иттеләр. Нас поддержали 8 образовательных учреждений. 8 мәгариф учреждениесе командалары катнаша. Иң яхшы әзерләнгән, яңа ел тематикасына багышланган чыгышларны сайлаячакбыз. Шулай ук кыш бабалар бәйгесе дә булачак. От имени детского сада «Колокольчик» всех пестричинцев поздравляем с Новым годом. Желаем всем здоровья, счастья, благополучия. Пусть ваши дети радуют вас. Быел районның төп чыршысын иртәрәк бизәделәр һәм ачтылар. Питрәч урман шибәркәенең биеклеге 18 метр тәшкил итә. Аны төрле үлчәмдәге уенчыклар бизи. Ә балалар шәһәрчеген бизәр өчен 100 метрдан артык дюралай киткән.